Минем кулымда нәшрияттан әле генә килеп кергән өр-яңа китаплар. Татар театрына үзләренең бөтен тормышларын багышлаган күренекле театр шәхесләре турындагы китапларыбыз әнә шулай артканнан арта бара китап киштәләребез тулылана. Бу китаплар безнең Татарстанның халык артисты Габделфәт Шәрәфиевка багышланган, берсе ул сәхнә өчен туган дип атала, ә икенчесе аның Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айдар Хафизов турында. Һәм ул эзләп тапкан бәхет исеме белән дөнья күрде. Бу урында минем шунда әйтәсем килә, ни кызганыч, узган гасырда никадәр атаклы шәхесләребез, артистларыбыз булган, Фатыйма Илиска, Касым Шамил һәм башкалар, ләкин совет чорында бары тик шушындый кичкенә монографиялар гына чыга алган, анда да бары тик аларның сәхнә иҗаты гына бәян ителгән. Ә менә бу тирән эчтәлекле, күләмле, затлы, зәвыклы китапларда исә сез беренчедән артистларыбызның чынлап та иҗат биографиясын, театр тарихы буенча да ниндидер сәхифәләрне белә аласыз. Һәм әле безнең тамашачыларны иң кызыксындырганы биредә бу сәхнә йолдызларының туган, тумыш, туып үскән елларында, нәселләре турында да әти-әнисе, гаиләсе, уку еллары, мәхәббәтләре, гаиләсе, бала-чагалар, кыскасы, аларның тормышта, көнкүрештә нинди булулары турында хатирәләр, әңгәмәләр тупланган. Шулай ук алар уйнаган рольләрнең исемлеген дә биредә табырга мөмкин. Төрле елларда матбугат битләрендә чыккан мәкаләләр, язмалар да биредә тупланган. Алар арасында бик күренекле исемнәр, профессор Ильялова исемле, шулай ук безнең театрыбызның җитәкчесе, сәнгать җитәкчесе Фәрит Бикшәнтәев, аның директоры Илфир Якуповның да әңгәмәләре, артистларыбыз Равил Шәрәфиев, Әсхәр Шакиров һәм башка сәхнәдәшләре, шулай ук балаларының истәлекләре дә биредә тупланган. Бу китапларны тагын шусы да әле берләштерә. Айдарның да, Габделфәртнең дә хәләл җифетләре, шулай ук бөтен гомерләрен театрга багышлаган, сәхнәдә уйнамасалар да, күренмәсәләр дә шушындый фидакарь затлар. Айдар Хафизов әле ул театрда гына эшләмәде, ул әле башка мәдәни учакларда да хезмәт итте, филармониядә нәфис сүз остасы булып, Сара Садыкова җитәкләгән хорда да, үзешчән сәнгатьтә дә, Тинчурин театрында да, Курчак театрында да, һәм алар барысы да төрле документлар, рәсемнәр аша да биредә чагылдырылган. Бу да китапны баетып тора. Жәл, Айдар Хафизов бер айлык кенә арабыздан киткән сәхнәдәшебез, дустыбыз, бу китапны нәкъ шулай кулына тота алмаса да, ул инде күптән хәзерләнде һәм аның чыгачагын, нинди булачагын Айдар белә иде. Ә менә Габделфәртнең кызы Гүзәл Габдуллина әтисенең вафатыннан соң, исегезгә төшерәбез, ул моннан 6 ел элек Кыш бабай булып уйнап кайткан җиреннән кисәк кенә арабыздан китеп барды. Бу аның тырышлыгы белән, кызының тырышлыгы белән дөнья күрде. Анда шулай ук бик күп кызыклы истәлекләр. Бу урында мин үзебезнең театрның җитәкчелегенә дә зур рәхмәт әйтәсем килә, тамашачылар исеменнән дә, чөнки нәкъ менә аларның теләге белән, аларның тырышлыгы белән шушындый эчтәлекле, матур, тарихи китаплар дөньяга килә. Алар бүгенге өчен дә, алдагы буыннар өчен дә бик мөһим язмалар, басмалар. Инде сүземнең соңында мин сезгә, хөрмәтле китап сөючеләр, театр сөючеләр, бу китапларны Камал театрының сайтында һәм театрга килгәч нәкъ менә шушы урында сатып алырга мөмкинлек бар дип тә игълан итәсем килә. Һәм алар тиздән сезнең үзегезнең өегезнең китап киштәләрендә дә урын алырлар дигән өмет белән саубуллашып калабыз. Көтәбез сезне, кадерле дуслар.